мүгедек кылып таралып киткен, тормактары орахында, әле онда, әле бында канһыз шишмелер һәм инештер ургылып сыккан үҙәндә, борынгы ташлы юл өҫтөндә зур ауыл һуҙылып ята. Уны үргә ҡыйғатып йөрөтәләр. Мин ошо ауылда тыуып үҫкәнмен. Tau iteklәрендә балкып ята кыйгымыкый, табигате белән матур минем туган ягымкый, табигате белән матур минем туган ягымкый, кыйгы ягы җырмың ягы алтын башак иләкәй, бөркетләрнең төяге ул Башкортстан гөлләкәй, кыйгы ягы җырмың ягы алтын башак иләкәй, бөркетләрнең төяге ул Башкортстан гөлләкәй. Şeygi ayaz günlerde kıygılarga girsin kıy, anın asılı kişilerin ey boylarını kursin kıy, anın asılı kişilerin ey boylarını kursin kıy, kıygı yağı jırmın yağı altın başak ile kıy, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kıy, kıygı yağı jırmın yağı altın başak ile kıy, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kıy. Urban yağı, tağlar yağı, mıgcizeli jirleri kıy, yigitleri bir güt gibi kızlar bigirek şiber kıy, yigitleri bir güt gibi kızlar bigirek şiber kıy, kıygı yağı, jırmın yağı, altını başak ile kıy, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kıy, kıygı yağı, jırmın yağı, altını başak ile kıy, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kıy. Yaktaşlarım jiritsi eşke ungatları çıkay, yigitleri dimdük gibi kızlar bigirek şiber kay, yigitleri bürküt gibi kızlar bigirek şiber kay, kıygı yağı jırmın yağı altını başak ile kay, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kay, kıygı yağı jırmın yağı altını başak ile kay, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kay. Tüyege ol Başkırtıstan gülü kıy, bürkütlerinin tüyege ol Başkırtıstan gülü kıy. Әскери туган яктарым, башын халык кайгыга, килдә етһин кыйгыга, арыганың югалыр, яраларың уң алыр, туган йери бәрәкә, шишмәләре гел шәрбәт, искән һавы сихәтле, әйткән һүзе хикмәтле, йери йомшак, хуш етле, әсәй һуҙған ҡул төҫлө, һай, был туган яҡтарым, Уралдың тармаҡтары, ҡайтҡаным бар ҡыйғыға, сәсәп яҙғыр тойғола, туңып әссе буранда, ғинуа тулап торғанда, ни тиһәң дә тыуған яҡ, күҙ йәшемде юған яҡ, бишек затлы яҡтарым, юл башым һуҡмаҡтарым, башын һалма ҡайғыға, кил дә етһен ҡыйғыға, арығаның юғалыр, яраларың уң алыр. Солнцесыз, кадірлі достар, кунаклар, ауылдашлар. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Все те, кто пришел к нам сегодня навстречу.
Именно с этих строк нашего поэта-земляка, участника Великой Отечественной войны Ханифа Карима хочется начать свою сегодняшнюю встречу. Нам дорого все в жизни, но есть самый дорогой, без чего жить невозможно и трудно. Это Родина. Она начинается с малой Родины, села, города, отчего дома, в котором ты родился и вырос. Испокон веков люди восхваляли красоту родной земли, посвящали ей свои лучшие творения. Наша сегодняшняя встреча необычна. Это презентация сборника стихов «Ода земле Кигинской». Это сборник стихов профессиональных и самодеятельных поэтов, выходцев из нашего Кигинского района, прославляющих свою малую родину. Дань памяти землякам, отстоявшим родную землю в борьбе с захватчиками и сохранившим ее потомкам. Книга издана на 3 языках и вышел в год празднования 70-летия Великой Победы. И что знаменательно, что сборник вышел в год литературы в Республике Башкортостан и России. Книга состоит из 4 частей, куда вошли произведения известных поэтов, стихи молодых начинающих авторов и любителей стихотворчества. В нем читатели могут познакомиться с творчеством людей, которым полюбилась наша Кигинская земля, и тех, в чьей судьбе она сыграла немалую роль. И здесь сегодня в этом зале присутствуют составители этой книги. Это наши земляки, историк, краевед, автор и соавтор многих книг, посвященных нашему району, Аскаров Рамиль Архимянович. Поэт, журналист, член Союза журналистов Республики Башкортостан и России, сотрудник газеты «Кызылтан» Алиса Бубакировна Шангареева. Композитор, певица, поэт, руководитель издательства «Жасмин», в котором вышла книга, Резида Ягафаровна Мухамедзянова. Давайте теперь послушаем главного составителя этого сборника Рамиля Рахимяновича. Добрый день, дорогие земляки, кигинцы. Я очень рад и волнуюсь, что наступил этот день. Потому что сегодня на Кигинской земле большое событие общественного и культурного значения. Ибо сегодняшний день, сегодняшние мероприятия, они посвящены 70-летию Великой Победы, году литературы в России и Башкортостане и 85-летию образования Кигинского района. До обеда у нас в этой школе прошло мероприятие по увековечению памяти педагога-просветителя, заслуженного учителя Российской Федерации и Республики Башкортостан с 50-летним стажем, учителя русского языка и литературы Марины Нагималетдиновой. И я позволю себе сказать, что данные мероприятия, на котором мы с вами присутствуем, участвуем, является продолжением того мероприятия, и как одно целое это войдет уже действительно хотя бы одним абзацем в новейшую историю Кигинского района. Вначале я хочу выполнить одну миссию. 29-30 октября этого года мне посчастливилось быть делегатом Всероссийского съезда краеведов в Казани. И по поручению Рената Зинуровича Закирова, председателя Всемирного конгресса татар, я вам передаю большой привет от казанцев, от жителей всего Татарстана, от той земли, где жили наши великие предки, земля Абдулатукая, Сиембики, Шарифа
Кул-Шарифа, Роберта Минулина, Роберта Резидовалиевой и так далее, и так далее. Что я и делаю. Вам большой привет. Добрый пожелания. Почему я и вспомнил об этом съезде? Потому что, когда мы ехали в Казань, до Верхнееркеева отдыхали. А вот с Верхнееркеева до Казани мы не заметили. Когда сказали, что мы въезжаем в Казань, мы ахнули, потому что 15 делегатов, которые были в автобусе, каждый выступал и каждый рассказывал о том, что нами делается в районах, на местах и так далее. И, конечно же, я поделился опытом своей работы и сообщил, что вот, как вернусь из Казани, что у нас в райцентре готовится такое мероприятие по презентации книги «Ода земле Кигинской», и все ахнули. Потому что это составная часть краеведческой работы. Краеведение – это ведь не только история. Краеведение и география, краеведение и биология, краеведение и фольклор, и литература, и так далее. Поэтому здесь сидящих, присутствующих, людей разного возраста, я призываю писать свои воспоминания. Потому что у каждого человека свое время, а каждое время – это своя эпоха, это история. Поэтому пишите больше, чтобы остались воспоминания будущим потомкам. Вот мне вспоминается лет 10-15 назад, как Марат Каюмович Шайкамалов очень хорошо написал, буквально где-то в 10, по-моему, да, Анатолий Николаевич, в 10-15 номерах районной газеты свои воспоминания 50-х, 60-х годов. Сколько там фамилий малоизвестных, простых людей. И, естественно, пройдет время, все эти материалы станут для нас, для будущих исследователей, историков и краеведов хорошим источником. А вообще, сегодня праздник. Праздник очередной книги. На Кигинской земле родилась еще одна книга. Я рад тому, что мы, кигинцы, все-таки работаем с определенным опережением. И если в Казани на съезде прозвучало, значит, краеведением занимайтесь и географы, краеведением занимайтесь и биологи, краеведением занимайтесь и языковеды, а мы эту работу уже начали. Потому что сборник стихов, здесь 55 человек. 55 человек. Вот. Творчество 55 поэтов. В первой части наши знаменитые, великие, известные. Конечно, мы начали с Салавата Юлаева, с его бессмертных стихов «Уралым», «Менен Уралым». Так. Потом, значит, Ханиф Карим, Резида Валиева, Реза Шафи, Радик Хакимьян. И вот рядом с такими поэтами, если опубликованы стихи и среднего поколения, молодого поколения, то есть людей, которые первый раз опубликовались, пишут, но публиковаться не может. И они опубликовались первые несколько стихотворений. Далее учеников, студентов, которые вот начали творить, то я скажу, для молодых и для людей среднего возраста это большое счастье. Большое счастье быть в одном сборнике с такими известными поэтами, как Рафаэль Сафин, как Ханиф Карим, как Радик Хакимьян. Поэтому, когда Радик Абай узнал о том, что мы начали работать над этой книгой, он сказал, книга должна получиться очень хорошо, красиво. Не просто книга. Потому что, говорит, это книга на века. По умерликке, мәңгілікке. Вот эти слова, они стали для нас как крылатыми словами. Что-то еще умного хотелось сказать.
Ну вот сейчас так получается, здесь помнит, здесь не помнит, что-то забыл, что-то умное хотел сказать. А? Если что вспомню, потом разрешите мне добавить, ладно? Я хочу выразить большое спасибо прежде всего Резиде Ягафаровне Мухамедьяновой. Это книга не одного человека, это труд не одного человека. Хотя я первым вышел, я подавал только идею. Это случилось, знаете, вот тоже это какая-то закономерность. Вот что я хотел сказать. Это ведь тоже имеет какую-то закономерность. Мы, тегинцы, несколько человек встретились, да? Фавзия, біздің әлі утты қиғы қызымыз бар әлі. Фавзия Ганизаман, вот. Мы встретились, несколько человек, 4 человека в кафе. Просто познакомиться поближе, посидеть, поговорить о Кигах, о Кигинском районе, так? И эта встреча затянулась до вечера. Ол кафеға бүтін бір кім де кірмеді, әлі кіріп те қорқып шығып кеттілер, потому что мы говорим громко, спорим, обижаемся, потом опять продолжаем. Неше стакан сейсі бітті екен. Миннур апа мәрхум айта тұрғаны, мен сені көп ішмеймін. Чашка эсмесем де бір 7-8 эсермін дей тұрғаны. Шоның шекелі, біз, по-моему, сені онда көп ішмедік. 2 стакан эсмедік енді, шол 7-8 істегенде көп ішмедік. Но күннің бойы отырып, мына шол идеяны кетіріп шығарып, 26 ведь апреля непростой день, это день рождения Ғабдулла Тукая. Это день родного языка Татарстана, татарского языка. И қызларға мен айтамын, давайте вот такое дело сделаем. Не только истории воспитывать, ну история қайдан келгенсе, язабыз, тырышабыз, элекелерні, а мен айтамын еще вот красотой, поэзией. У нас вот только что была небольшая поминка Марии Гандиновны в кафе. Я там уже своим одноклассникам сказал. Вот речка, родник, берег, луга, басмайында су алыра тұрған әйбет. Или бағаналар бетінде отыралар әйбет. Біз оны бетінде просто ғана воспринимаем. Бағана ма бағана, родник ма родник, шишмя ма шишмя. А поэтлар, они по-другому, через сердце проносят, они по-другому воспринимают. Вот образно, да. Салават Юлаев біле башланды, а сборникны біз бітірдік, тамамладық, не білен, Расих Салағашының шиғыры біле бағаналар деген. Мен ол шиғырын оқығас, аптырадым. Шол қатлы кішінің анда философия, шол қатлы мировоззрение, шол қатлы образность бағаналарыны ол. Мен 60-қа етіп келгені бірінші мәртебе шолай воспринимайды. Маңа текілі алай ойлағандай ғой. Аның үшін бағаналар солдатлар. Нендей погода болмасын. Снег, дождь и так далее. Эти бағаналар столбы стоят, так ведь, как защитники страны. Шоның үшін вот эта книга, она должна, задача воспитывать подрастающую молодежь через красоту, через доброту. И что бы мы ни делали, маломальски пишущие, и журналисты, и публицисты, и историки, и поэты, каждый поэт ведь воспевает свое время, свой родной край. Мы должны работать не для себя, не для взрослых людей, старшего поколения. Мы должны работать во имя молодого поколения. Значит, должны работать на 10, 20, 50 лет. Вот, вперед. Куда? На будущее. Поэтому-то еще раз подтверждаются слова Радика Хакимьянова. Это книга на века. Большое спасибо Алисе Шангареевой. Это очень грамотная женщина. Очень талантливая, грамотная женщина. Потому что все ошибки стилистические и так далее именно она корректировала. А книгу издала Резида Мухамедьянова. Ну, а я идею подал. Спасибо вам большое. Я желаю вам, чтобы сегодня праздник удался, и праздник прошел очень красиво. И
Спасибо, что вы пришли. Я еще раз вспоминаю слова Мустая Карима, когда он один и сказал: кто пришел на праздник поэзии, это светлые люди, они на светлой стороне планеты. А вот кто не пришел, кто не любит поэзию, они на другой, затемненной стороне планеты. Мы с вами светлые люди. И будем давать специалистам. Вам слово передаем, Алиса Абубакировна. Хайырлы күн, кадерле якташлар. Без сезгә Уфадан, үзебезнең Кыйгы районыннан яшәгән халыкның, үзебезнең якташларның сәламын алып кайттык. Шулай ук без менә Резида Ягафаровна, Фәүзия Гайзаман, мин Башкортстанда яшәүче татар хатын-кызларының Сәхиб Җамал исемле иҗтимагый татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының әгъзаларыбыз. Аларның да сезгә сәламын алып кайттык. Бу оешма турында берничә генә сүз. Ул уже филиаллары 5 районда бар, республикада менә якын арада шул көннәрдә үзебездә дә монда да Кыйгыда да филиал ачырга дигән сүз чыкты безнең идарәдә утырыш булганда. Алла бирсә, насыйп булсын, үзебездә дә шуның филиалын булдырырга, Алла бирсә. Мин әллә нәрсә күп итеп сөйләп тормыйм, чынлап та бу безнең авторский проект, авторлар проекты беренче шундый күмәкләп чыгарган китабыбыз. Аңа кадәр миңа берничә тапкыр редактор булырга туры килде, үз нәшер белән чыгарган кешеләрнең китапларына. Хаталар бәлки калган да булуы бардыр. Бик четерекле шул, мәшәкатьле эш, гәзиттә эшләгән кешеләр белә, гәзит эшендә, китап эшендә бетле тун белән чагыштыра торганнар. Анда күп мөчепләсәң дә кала. Шуның өчен беренче китап кабул иттегез, риза булып. Сезне шушы китап чыгу белән беренчедән котлыйм барыгызны да, якташларны, авторларны. Икенчедән шуны әйтәсем килә. Безнең Кыйгы җирлегендә талантлар, шигырь язган, бөтенләй гомумән хикәя язган, башка төрле җырлаган, мәдәният, сәнгатькә гашыйк кешеләр бик күп. Шуңа күрә бу китапка 55 кеше керсә дә, әле монда 3тән 1, 4тән 1 дә кермәгән. Бездә бик күп шигырь язучы кешеләр. Барысына да чыгып җитә алмаганбыздыр шул гына кыска гына вакыт эчендә. Шуның өчен кайберсенең шигырьләре керми калды. Шул сәбәпле без монда бит инде туган як турында язылган шигырьләрне гына керттек. Менә беренче кешенең философская лирика, шундый мәхәббәт лирикасы, аларны кертмәгәнбез. Чынлыкта исә мәхәббәт лирикасыннан кала туган як турындагы шигырьләр миңа калса икенче урында тора, менә халык яза бит инде. Туган ягы, җан төяге, туган төбәге турында мактап язган шигырьләр мәхәббәт темасыннан кала икенче урында дип саныйм. Чөнки чынлап та безне туган ягыбыз үзенә тарта, туган төягыбыз. Кайда гына китсәк тә без беренче тәби баскан, беренче кенде каныбыз тамган, ана сөте белән тукланган беренче җан төягыбызны, туган төягыбызны бер кайчан да онытмыйбыз. Чит илгә китәрбезме ул? Икенче шәһәрдә яшибезме? Шуның өчен бу китапта да безнең Арслан да, Йосып да, Мөхәммәд да, Кудуызлы да, үзегез карарсыз, бүтән Кыйгы районының авыллары турында әйтелгән шигырьләр бар. Һәм авторлар алар кемдер менә Саткыда яши, кемдер Уфада яши, кемдер бөтенләй читтә, еракта Себердә яши. Шулар бер китапка тупланган. Китап эчендә бер 12 кеше бакыйлыкта хәзер уже бу дөньяда юк. Менә Рафаэль Сафин, Риза Шәфик кебек, Хәниф Кәрим кебек кешеләрнең дә шигырьләре кирде инде. Шайтып, безнең беренче җимешебез, мин бик шатмын бу китапны кулыма тотуыма. Сезне тагын бер тапкыр бәйрәмнәр белән котлыйм. Иҗат җимешләрегез бай булсын. Сезгә иҗади уңышлар телим барыгызга да. Рәхмәт. Резида апа, сезгә сүз. Исәнмесез? Ой, мен бәйрәк кычкырып сөйләм икән. Ничек дип әйтим? Котлы булсын китап туе. Рәхмәт, барыгызның да шигырьләре, менә кемнәрнең монда шигырьләре кергән. Бу безнең авторлар, менә кемнәр җыелганнар. Барысына да рәхмәт зур. Ничек дип әйтим инде? Менә соңгысы булмасын.
кыйгыларны күтәрергә кирәк, кыйгыларын белән эшләргә кирәк, яшьләрне дә шигырьләре белән шундый бер зур китап эшләргә кирәк. Менә бу китапның тышлыгы юка инде әлегә әйме. Киләчәктә калынрак итеп, матуррак итеп тагын да өстәп чыгарырга насип итсен Ходай. Менә мин хәзер әйтәм, Алиса әйтеп тор инде, мин монда белмим, 2нче мәктәптән башлыйбызмы? Или 1нчедәнме? Бу шараны оештыручы кешеләрдән башлыйбыз. Гүзәл Иршатовна библиотекага, безнең үзәк библиотекага Гүзәл Иршатовна менә китап бүләк итә. Нәшрият җитәкчесе була инде. Беренче мәктәпкә менә бу җитәкче бит инде хәзер. Җәмилә Шәфәгатовна, сезгә беренче мәктәпкә зур китап бүләккә чараны оештырган өчен. İkinci məktəb. Rayon üzərində 2 məktəb bitindi. İkinci məktəbkə də istelikə yanı kitap. Артында телефоны да бар, адресы да бар. Ансында укырган тыңагыз шигырдан соң. Балалар укысын, танышсын, китап белән язсыннар. Безнең мәдәният бүлегенә үзенең Резида Өземнең дискларын бүләк итәсе килә. Мәдәният бүлегенә монда бит инде җырлар белән килгәннәр. Әйдәгез, менегез, кемне? Әйдә, Руслан. Кем бара? Кайсыгыз сарajağız? Әйдә. Бүләк сезгә. Руслан. Татарчасын, башкачасы. Любой. Резиданың иҗаты белән дә танышыгыз. Ул композитор, җырчы, шагыйрә. Зөлфия Рәфкатовна, китап укыйм. Сезгә китап. Безнең Зөлфия Рәфкатовнаның монда бик күп сүрәтләре, фотосүрәтләре кертелгән. Фотосүрәтләре. Шуның өчен аңа китап һәм кассета. Бер китап китереп бирәләр. Культура бүлеге Бер китап китереп бирәләр. Зөлфия Рәфкатовна классик. Фотолары бигрәк матур, искиткеч, безгә күбрәк фотолар эшләп бирегез кыйгы турында. Тагын да без бер китап чыгарып ала бирсә. Китап районда. Фотоларын карагыз әле, китап ишендәге глянцевый биттәге фотоларның күбесе Зөлфия Рәфкатовнаның үзенең профессиональ эшләнгән фотолары. Аңа бик зур рәхмәт. Кыйгыны ул Сатыр птичьего полета дибез, югарыдан да төшергән билчәт. Бик матур, искиткеч. Иҗади уңышлары сүрелмәсен, күбрәк эшләргә язсын. Хәзер син үзеңнең нәшриятың турында, издательство турында сөйләп кит. Нәрсәләр чыгарасыз? Нәшр итәсез? Бу издательство безнең мин күптәнге хыялым иде ул. Тик өлгәшеп булмады моңанчы. Балалар үскәнде көткәнмен мөгаен. Менә минем улым басып тора. Фотога да төшерә, камерага да төшерә. Менә ул дискта чыгара. Без үзебезнең издательство дискта чыгарабыз, блокнотлар чыгарабыз, раскраскалар чыгарабыз. Нинди теләгегез бар, нинди нәрсә телисез чыгарга, шунысын барсын да тырышырбыз чыгарга. Шуннан ничек дип әйтим инде. Күптән түгел нәши башладык, әмма ләкин менә шушындый нигә менеп барабыз, әкертен генә үрләп, матур гына иҗат эшләп киләбез инде. Раскраскалар менә бала-чагаларга нинди кемнәр менә рәсем ясаучы, бәлки дә менә минең әйтеп китәсем килә, һәрберегезнең балаларыгыз бар, бәлки рәсемнәр төшерәләрдер. Без шушы рәсемнәрне дә куяр идек китап эшенә. Менә мин әкиятләр язам, менә мин художниклар таба алмыйм, шуны беләсез. Менә мин шушы кирәк, менә кемнәр матур рәсем төшерәләр, балалармы, зурлармы, шулар белән без контактка киреп, шулар белән бергә эш итсәк тагын да әйбәтрәк булыр иде. Үзебезнең кыйгыларны күбрәк күтәрергә кирәк иде. Кыйгы балаларга түгел, кыйгының һәммә кешесе кем рәсем матур дип төшерәләр. Шуның өчен
чит кеше белән эшлисең, или үзеңнеке белән әйбәтрәк. Ничек менә уйлыйсыз? Үзебезнең як кешесе белән эшләргә рәхәтрәк, әйбәтрәк. Сезгә дә әйбәт, безгә дә әйбәт, шулай бит? Менә икенне әйтәләр, мин исемнәрен белмим тагын кемгә. Кемгә бүләк кирәк кул күтәрегез? Библиотекага берсен бирәм, берсен сезгә. Ауылдашлар, мен сөйлей ұмытып кеткенмін. Айттым да енді. Мында помнит, мында бүләгімні тапшырға ұмытқанмын. Менің әлі енді теге талантым жоқ бит енді. Не яза білмем, не йырлый білмем, не фәлән, не художник түгел. Шуңа қайда барсам да теге китап берсәләр, шул китапны мен алып кайтып районный библиотекага бүләк итәм бит инде. Менә әле Казаннан шул съезддан тагы китаплар алып кайттым. Үзәл Рашидовна, пожалуйста. Галерею наших знаменитых земляков в области литературы представляют Ханиф Карим, один из первых среди башкирских поэтов, Рафаэль Сафин, Резда Шафи, Резда Валиева, Радик Хакимян. Они писали о любви, о родине, о природе, о войне. Эй, туган як, жәннәт төбәге син, синдә шундый сихри матурлык, ташы мендәр, тугай болыннарың, юрган итеп ябынып ятырлык. Туган ягым, жәннәт төбәге син, мәгърур Уралның күкрәгендә, тормыш шаулый, тормыш кайный монда, илнең нурлы бу төбәгендә. Сегодня у нас в гостях член Союза писателей Башкортостана, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, активный общественный деятель, ветеран труда, поэт Радик Хакимян. Его поэзия берет начало с любви к малой родине. Он пишет о красоте лесов и полей, рек и озер, степей и гор. Заветная цель поэта — донести красоту родных просторов до своих читателей. Многие его стихи посвящены землякам и односельчанам. Вам слово, Радик Закирьянович. Саулармысыз, қадірлі яқташлар, қадірлі ауылдашлар, қадірлі қиғылылар. Барығызға да Башқұртстан Yazушылар Союзынан биыл әдәбият елы белән барығызны да құтлап, һәм менә бүгенге матур бәйрәм белән құтлап, кайнар, ялкынлы сәламнар тапшырырга рөхсәт итегез. Кадерле туганнар, менә бүгенге көн кичә Ходай Тәгалә дә менә безнең кыйгы җирен яратып, хөрмәт итеп, бүген нинди матур һава торышы бүләк итте безгә. Менә бу бит инде бөтен менә изге эшләргә Ходай Тәгаләнең дә ризалыгы һәм аның фатихасы дигән фикер тудыра. Кичә ана нинди карлы бураннар белән чыкканы, бүген менә нинди матур көннәр. Һәм менә бу матур көндә безнең очрашуларыбыз зур бәйрәм булып хәтерләрдә калсын. Менә әле әйтәсе килгән сүземнең төп, мин озынрак шул. Төп әйтә торган фикерем менә шушы китапның чыгу уңае белән. Бу чыннан да безнең кыйгы җирендә тәүге сабыебыз, тәүге балабыз, һәм менә бу китап кыйгы халкына зур мәртәбәләр өсти дип уйлыйм. Һәм кыйгылар бу китап белән гырланып, озак еллар яшәргә насыйп булсын. Менә китапның тышлыгына күз салганда, моның истәлегенә күз салганда, һәм андагы фотоларга күз салганда, шул хәтле үзегезгә бер яңа, сихри, тылсымлы дөнья ачырсыз. Чөнки менә без көндә күреп өйрәнгән нәрсәләр менә монда ипләп, игътибарлабрак угып караганда, бөтенләй
икенче яктан ачылыр. Барыбыз өчен дә. Менә мин үзем дә монда тәүге кабат күргән фотолар бар. Тәүге кабат ишеткән менә якташларның шигырьләре бар. Бу бик шатлыклы вакыйга. Шуңа күрә мин барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык телим. Һәм менә бу китапны дөньяга тудыручылар менә әйтеп киттеләр инде. 3 безнең асыл затыбыз, 2 асыл кызыбыз һәм 1 көт егетебез менә моның өстендә байтак эшләп көч салганнар. Менә аларга чиксез рәхмәт җиткергән туганнар. Икенчедән, чыннан да менә китапның теге бар да алдагүл бәлким түгелдер дә, чөнки әле бит инде башлап язучылар да тәүге шигырьләрен иҗат иткәннәр дә бар. Алар менә бу китапта үзләрен күреп, горурланып, һәм менә үзләренә өлгү алырдай шигырьләрне укып киләчәктә матур иҗат имешләре тудырдылар. Һәм безнең изге кыйгы җирен тагын да данларлар, тагы да матуррак биеклекләргә күтәрергә ярдәм итәрләр дип ышанып калыйк, туганнар. Һәм менә бәләкәй генә минем дә бүләгем, менә монда мәдәният бүлеге булса, мәдәният бүлегенә һәм менә үзебезнең библиотекага тагы да бер матур китапны ашыктырма язмыш дип атала ул. Китапны калдырып китәбез автограф белән. Исәнлек, саулык, якташлар укысыннар, белсеннәр. Рәхмәт итеп кабул итеп алыгыз. Китапта инде мин аңа бүләк итә алмыйм, аның хуҗалары бар, шуңа күрә алардан рөхсәт алып нидәрсез. Монсын инде менә безнең асыл егетләребезгә монда мәдәният бүлеге җитәкчесе дә килгән бар бит әле. Кая, мондамы? Әйдә. Менә бит мәдәният бүлеге җитәкчесе исемегез белән таныштырып китәләр. Зөлфия, эй матур кызсан я. Безнең як менә, безнең як булгас менә үзебезнең Кыйгы елгасына багышланган, менә бөтен дөньяда беләләр, Ал елга дигән елга кайда бар икән дип әйтәләр. Менә безнең Кыйгы елгасы ул Казанда да, Мәскәүдә дә, Санкт-Петербургта да күренеп йөри. Менә үзебезнең Кыйгылар аны белә микән? Менә шуны карарга насыйп итегез. Ал елга, безнең елганың исеме белән чыккан җырлар. Исәнлек, саулык. Рәхмәт, туганнар. Бу китапны кайтарып бирәм инде Резидама, кабул итеп ал. Буга сыккас кадерле туганнар, бер шигырь укып китәм инде. Кыен булса да, әз генә түземлегегез җитәр. Бер шигырь укымады Радига дип үпкәләп калырлык булмасын. Ни өчен дигәндә һәр вакыт очрашып булмый, һәр вакыт күрешеп булмый. Гомерләр һәм барыбыз да бик бу дөньяда беребезнең дә буш вакыты юк хәзер. Менә әйтәсе килгән фикерем шул, бер генә строфасын укыйм шигыремнең. Гомеремнең шишмәсе син, туган тиягем, кыйгым, интәү башлап кояш нурын мин синдә күрдем, тойдым. Менә шушы 4 кенә юлда никадәр мәгънә салынган, менә бу минем туган еремә, кыйгыма багышланган бит инде. Менә шушы кояшны күрү, дөньяның матурлыгын күрү, гүзәллеген күрү мине инде менә яңа күлләргә алып баргандыр. Быел әдәбият елы булгач, менә безгә язучыларга әдәби марафон дигән чаралар үтте бит инде республикада. Күп чараларда катнашырга туры килде. Әле менә мин Туймазы якларында булып кайттым, Нефтекамада булдым, Краснокама районнарында булдым, Яңавыл якларында булдык. Менә яшьләрнең иҗатына канат кую теләге белән. Шуңа кая барсак та без язучылар китап менә әйтәбез. Безнең бүген китап туе, исем туе. Шул китапка багышланган шигыремне укып ишеттерим әле. Алтын җирдән табылса да акыл белем китаптан, язмышларны җиңеләйтә, китапларны яраткан, тормышта юл күрсәтүче, укытучы да, дус та ул, җаннарга нурлар сибүче,
yazda, jäyde, kışta ol. Гилимнән зур хазина юк, китап серле мөгъҗизә, тылсым шишмәсен эчкәннәр, дөньяны бизәп-гизә. Китап җимеш бакчасы ул, мең төрле гөлләре, билем бар байлыктан өстен, яктырта гомерләрне, ил тарихын, үткәннәрне, киләчәккә бәйләүче, фикердәш тә, сердәш тә ул, матурлыкка әйдәүче. Китап гасырлардан күчкән иң затлы рухи бүләк. Буыннарның васиятын мәңге сакларга кирәк, мәңге сакларга кирәк. Рәхмәт туганнар. Мана шушы китапның исем туен гомер күңелләрегездә мәңге сакларга насип булсын. Рәхмәт. Исәнлек саулыкларга. Стихи Радика Хакимьяна легко ложатся под музыку, и мы предлагаем прослушать одну из его песен. Поет Хажи Вадим. Dilermez sima, ikmini şakır
Çakırma özüne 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 Sizga zo'r ko'p rahmat aytgis keladi shunday motor jir yozganingiz uchun. Al muzikasi bizning yaqinlarimiz Vladislav Sharifulin yozgan. Rahmat. В нашем районе так много талантливых людей. Может, природа у нас какая-то особенная? Воздух свежий и чистый, первозданная тишина, лес, река. В своих стихах, пусть порой несовершенных, но искренних, авторы сборника дарят нам свет и любовь своей души и сердца. А сейчас приглашаем на сцену поэта, психолога, автора нескольких книг, гостью из Уфы Фаузию Мухаммадиновну Гайзамановну. Здравствуйте, якташларым, земляки. Менә бүген шул тиклем зур матур бәйрәм. Әйтеп бетергесез. Сезнең нурлы йөзләрегез, талантлы, булай да шәп сөйлим. Талантлы, эшәмиз Менә булды. Матур егетләр бергәндә алдым әле. Менә шул тиклем дәйме якташлар. Менә якташлар дип әйтүнең сүзен якта таш дигәннәр әйме. Нигә без әле уйлагарыгыз да юктыр әле. Нигә без якта ташлар ишә? Безнең Кыйгы районындагы матурлык бер җирдә дә юк. Әле китапны менә бүтән кем көне-төне йокламый шушы шигырьләрне язган 55 кеше. Элек сезгә рәхмәт әйтәм. Калганы инде барыгызга да үзегезгә кул чабыгыз әле. Ялкаулар шигырь яздымы, прозаны тем более. Шуннан иң зур итеп рәхмәт әйтәм, менә шушы матур лицейда, беренче лицей, мин тәүләп килүем, гафу үтенәм, менә шушында эшләгән барлык укытучыларга, кем бүген менә шушы матур бәйрәмне оештырганнарга кул чабыгыз әле. Шуннан инде Рәмил әфәндегә рәхмәт. Алиса ханымга рәхмәт, Резида ханымга рәхмәт. Менә нәрсә әйтәсе килә? Менә китапны кулга алганнан әйме, йөрәккә куясы килә менә шулай итеп. Монда барыбызның да йөрәк җылысы. Жаннан елый-елый көлә-көлә туган юллар. Монда һәр кемнең язмышы, монда һәр кемнең күңеленнән очкан кошы. Менә шушы китап шуңа ул бүген җылы да, матур да. Менә без әле Рәмил әфәндегә кушылып әйтәсем килә. Менә шундый кешеләр күбрәк булсын иде, әйме. Ул Кыйгының бер бөркете. Ул туктап тормый, сугып тала, ушып та китә, тагы килә, тынгысыз бер җан. Шушы кафеда җыелганнан соң инде без минем дә идея ул Алиса ханымныкы да, Резиданыкы да безнең идея туры килеп, сезнекеләр белән бер волнага дип әйтәм икән кушылып, шушы китап туды. Сез аны һәрберегез уйлаган иде, чыгар микән ул бер мәртәбә булыр микән дип. Монда Гөлназира ханым утыра, Саткыдан утыра. Без тәүге китапны дуслык каләмен Уфадан Кыйгыларны чыгарган идек, тәүге каләмне, дуслык каләме. Рәшит Мәхмүтович Сабитов шулай иттереп безгә юл ачкан иде. Без әле беренче карлыгачлары булганбыз. Менә нәрсә? Кемнеңдер күпләп төшкән сурәтләре кермәгәндер тәүге китап.
Менә акыл булсын азакка әзерләп куегыз. Үзегезнең бик матур, художественный төшкән фоторәсемнәр булсын. Кемнәр белән зыялылар белән төшкәнсез, шулар бөтенесе дә әзер торсын. Бер сүзем бар, Дилә Булгакова белән Тулпарда сөйләшеп утырдык. Ул азак китапны китереп бүләк итәрмен, алганмын. Шунда китапны карап чыктым да, елап җибәрә яздым мин. Бер кыйгы егете кызы юганда. Беләсезме, бүтән районнар бар. 10-14 район кергән. Безнекеләр как будто проза язмыйбыз моны без. Менә шуларны хәзер әзерли торыгыз. Иң әйтер сүзем, Дилбәр Булгакова әйтеп куйганмын, ул бик көчле кеше, беләсез сез аны. Безнең менә бу тәүге шигъри шәркем хәзер булсын прозаларда әзерләргә кирәк. Булды, иң әйтер сүзем шул иде. Туган ягым Галибәнә Төбәк, туган ягым минең багалмам дип әйтелгән минең 4 юлны синдей гүзәл, шундый матур җирне бер кайчанда, бер кайда да таба алмам. Бу әйтелгән минең 4 юлым икенче бүлек башлана. Барыгызның да күңелендә шушы юллар. Мин шулай дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Хәзер күпсезәмен, хәзер әзгенә. Менә шул акчарларның 2009-да алып кайтырмын библиотекаларга. Шуңа менә 2014 чыкты. Менә без Сахип Җамалда өчебез инде Сахип Җамал бик көчле төркем килә. Минем шундый бер тәкъдимем булды. Ничек кояш нурлары сибелә, 54 район битәләйм, ялгыштам гафу итегез. Шул 54 районда да филиал булдырырга. Без кыйгылар соңларга язмасын безгә, яме. Шунда гына без үзебезне Уфаша, Рәсәй аша, Рәсәй шулай иттереп мирга чыгара алачакбыз. Менә шул төпне әйтәм инде. Менә шул Акчарлак 2014-тә берничә елны гына укыйм да, менә сезнең исемнән дә заманыма һич тә мин зарланмыйм. Минем заман яшәп үтәсе, гомерем Аллаһ кодрәтендә үз халкыма хезмәт итәсе. Арыган бу дөньяда арымыйча гомер итү түгел җиңелдән, тик көчлеләр заман арбасына яшәр өчен төптән җигелгән. Җирдә шулай хакыйкать һәм яшәү ашыгына түгел, серле дә җирнең итәгенә сеңеп кала кыямәтнең канлы изе дә. Кансыраган канат очларымның яраларын ялап бәйлим дә, арыган заманымда яшәп туймый, дөреслекне кышам мин көндә. Күренмиләр, хөкем чыгарганнар, хакыйкатьне җирдән сөрергә. Үлем генә саклап калмас сезне, туры килер җавап бирергә. Мәңгелекнең моңсу күзләреннән канлы яшьләр ага җиремә. Аллаһ ишет, хакыйкатьне яклап, мәгънә серен бирши кешегә. Мәхәббәтне сакла кешедә. Кайгылар кайгы булып калыйк. Радиогавы башладык, кай дип. Кайны кошып, рәхәтләнеп сөйрбез. Кайда булсак та җир шарының. Рәхмәт кайгыларым сез барлыкка. Менә бу минең икенче китабым Җанны яр китабым икенчесе, өченчесен әзерлимен. Календарлар чыгарам бик матур итеп дугалар белән. Анысын хәзер алмаганмын, азак күрсәтермен. Менә бүләк итәсем килә. Сибагат ярулен бүләк иткән иде инде дә. Нигә кемнәргәдер биреп кайтарган иде, үзем киләлмәгәс. Җәмилә Шәфкать кызына, телен сөйгән, халкы өчен янып килгән сезгә. Менә туган җиребездә менә шушындый татар телен яраткан, менә шушы балаларга шушы телнең мәхәббәтен биргән, үзебезнең балаларга сөю көчен салган халыкка, менә шундый кешеләребез, ханымнар күбрәк булсын иде. Рәхмәт сезнең барлыкка. Рәхмәт сезгә. Бик матур библиотеканың хәзинкасы менә гүзәлемендә. Сезгә әйтәм, сезме? Менә шулай була инде, менә күрешмәгәс, нәрсә эшләтәсез? Исемегезне әйтегез. Альфира ханым, рәхмәт сезгә. Саткым минем, йөгереп менә монда. Сат
Сатқы жерім бір көте сенің деген жырлы шиғырларым бар. Гүлназираге неше ел болды? 25 жылық өткердіңіз ме Гүлназира? Татар башқұртыны көтерген Сатқы жерінде. Гүлназира білмекші еттір, сізге бөлегім. 30 ел бұлай екенін деймін. Кімге бөлек берем, кім ола? Шарапа керек зәрмен. Бұл менің қылмет қызым, өзіміздің беті. Мына шында жылмайып отырған бек күлеуіңіз ұшы, сізге елді кеткен. Кім екеніңізді білмеймін, менің де қалағам жоқ. Сіз кім біласыз? Құрам Қайыржаманович. Кім біласыз? Ну, как? Зор кіші. Қайғаның зор кішісі. Рахмет сізге. Рахмет барыңызға да. Қазір сіздің алда тағы бір қонағымыз Сығыз Шиясы Сотқыдан келген шағира Гүлназира Валиева. Шағира түгіл енді ол дегілім. Әрген ері шырға тұра келе, үлгіріп болмай. Мен өдім Хатқы қалағында 22 ел яшайым. Бұна ұшы 22 ел ісінде мен татар һәм башқұрт коллективі түдіп, ұшы коллективті етәклейім. Балаларға бей өйретем, ер өйретем, яй ғыртып исемләнім коллективімді сүнкі менде 6 яштан алып, и до бесконечности 60 яшты отқан кішілерді ерей. Бізде үш коллективім бар, бейу коллективі һәм 2 коллектив вокальный ерсылар енді, ерсылар ерейдер. Ұлылар бар, яштар бар, солисткалар бар, бәлікей балалар да бар, Аллаға шүкір. Мына қиғыға концерт мұнан келе сақырмай еғідай. Сатқы еріне барып елеккес, орыстардан қорқып, мәдениет техникумды бітірхемді маляр болып барып ішке кердім. Шынан хан мәйтем тоқтайлы мәйтем, нешлеп мында мәйтем бірінен дейді, yok бір немелі, yok бір мұңда yok, мәсет де yok, нешлеп енді ол қалай бола олмайды. Шынан хан банат етіп, үйрет етіп, барып керді Магнезит мәдениет харайына. Шынан әйттілер, аба, бик матур қап келген екен, ішкі алайық әлі бұны тенілер. Сылапта шылай теп әйтті Алевтина Прокофьевна. Ты такая красивая, я тебя возьму на работу сюда. Қиғы ері қылы бетенді әйме. Бұны маған ғырурланмайын сағылмай, қиғы ері бетенді. Шынан хан, өді біз бір ел ярым ішләп коллектив, егаз коллектив күсленгіз, тәугі хабантойды өткердім. Мақтанырға келдім мен хізге. Хаманда хабантойдар бара біздің хат қиырында. Хізде әр ел қайын сақырып тұрабыз, келгендер келе, өді біз келерге тұрышабыз хізге. Шынан хан, татар башқұрт культура өдегі төденім бүгінгі күнге текілім ішлей. Ақ мәсет деген организация төденім. Әлбетте, мен башылап ерусілердің болдым, енді расшылы өнейді әшлегіз. Ярдам етусілер көп болды. Рахмет. Әйдәгеп деп тәң арттан егіріп келелер, или алдан егіріп өтіп кетелер. Онынан мына бик матур кішілер сұраны һәм етәксі етіп те қойдық бұдаларды, һәм алар мына мәсетті көргенігіз бар ма? Хатқыға кергенде. Мен аның мұнан бик нақырырланам. Ол біздің шыл текім ғырырлық. Она шундай кешемен мен. Хәзер һезгә бер генә шигыремне укыйм әйме. Ül яңа китаптан. Ül яңа китаптан. Бер менә ике шигырем бергән фото бүген акшамда. Бик матур менә бунда фото янды. Кисәге 31-дә без үзебез моны әйтмәйсә булдыра алмыйм. Фазия ханым һез беләһегез инде 31-дә безнең үзебездән Хат қиырының поэтына сәсен импровизатор тегуден йөріта ол Риф Газимулла олына бір юбилейный кесе әшленік, творческий юбилейный вечер 75 яш болды аңа. Ол 6 китап сығарған, 4 китабын татар тілінде сығарған, 2 китабын орыс тілінде сығарған. Бұна абзы айтып кеткенсе,
Шул тиклем без ветерандарды сакырган. Күбрәк ветерандарды сакырдык. Үзе улы кеше бит инде, ул үзе әйтте бит инде. Дом ветеранга барып, теге Суанга барып, шунда исемнәрен алып, магнезиттин ветерандарын сакырдык инде. И кар яудылар койды. Зван дитәләр без киләлмәйбез инде диләр. Хәзер кеше әдрәк булды. Кеше әдрәк булһа, поэтому бик нык канагат булды. Ул канагат булганга мен үзем дә бик риза булдым. Бүген менә кисә безнең оперативка булды. Директор баштан карамаган да адак караным. Бик охшанып, дине сценарийды алып укып каранулар да сценарийды бик яраттылар. Фәзия ханым хамак, әйме, Рифаби, нәүге шигырьләрен мин шуның менән дә горурланам. Ул безнең сахнанан, безнең концерт сахнанан укканы, әйе, безнең сахнанан, безнең концерт без башлап ебәрдек дип әйтә алам инде. Мин башкортмын. Горурланам әсәм менән. Мин башкортмын. Горурланам атам менән. Мин башкортмын. Горурланам илем менән. Ялан аяк тәбәй баскан ерем менән. Туган ерем гүзәллеген хакландырмай кемдерде. Сакландыра, илһам бирә, байыта күңелдәрде. Хагынам авылымды, юкханам явынымды. Өділіп бағышлайым һиңә, йырлаган йырдарымды. Туган авылым явыным, барлык гүзәллек һиндә. Ошы гүзәллегең авылым тамсылап күскән миңә. Таударыңдың мөхәббәтлеге горурлык булып күскән. Яландагы сәскәләрең сибәрлек булып күскән. Сылтырап аккан шишмәләрең минең телемә күскән. Кыштарыңдың хайраудары моң әһәң булып күскән. Халкымдың уңганлыгы, бердәмлеге, тырышлыгы, дус, тату яшәүләре ихтирам булып күскән. Так получилось. Соткага 31 без военно-патриотические направления буенча барган ек. И Сотка округ мәдәният начальник белән танышырга туры килде, Татьяна Владимировна белән, Азепкина. И ул мине экскурсия алып китте Магнезит, Строитель дворецларына. Без барып кергән Магнезит дворецына, мине шул хәтлем аптырадым, что Сотка yerендә шул мероприятие бара. Башкорт кызлары матур итеп әзерләнеп тора биергә. Сез недавно күреп калдым. Но без ашыгаяк тиз генә йөреп сыктык дворецны карар өчен. Шунда шу хәтле менә урыс әйткәндә гордость за свою землю, что безнең кешеләр анда эшләп бирәләр. И мин шундый вакытка туры килдем. Кар яуса, тубыкка хәтлем кар яуган, конечно. Но бик күңелле булды, приятно было увидеть наших земляков на чужой земле, на русской. И они чтят наши традиции. Сіз концертқа сақырмадыңыз дейді. Татьяна Владимировна сөйлешіп қайттық, что сізні біз концертқа сақырдық, ноябрьда күтеміз. Шанмасаңыз сұрарсыз. Сізге зор етіп рахмет. Міне шынды совпадение болып қойды. Рахмет сізге. Әйтәһем килә инде менә кар яуды, ләкин без ветерандарға нетіп зван дип әйтеп һөйләштек инде, успокаивать иттек инде аларны. Без ана ошо кисәбезне аларның үзләренә барып эшләйбез. До ветерановка барып эшләйбез, Суанга барып эшләйбез. Алар безгә үзләре хат килтереп, график эшләгәннәр. Без поэтабызны үзебез менән йөртеп, бөтенне таныштырырга булдык. Нәсия фото шамады кине, нәнигә. Сегодня у нас в гостях также авторы, наши односельчане, чьи произведения вошли в сборник «Ода Кегинской земли». Это люди, которые частицу своей души, сердца вложили в те стихи, которые представлены в этом сборнике. Многие из тех, чьи стихи вошли, являются членами нашего литературного клуба, организованного и действующего в этом году, в год литературы в нашей центральной библиотеке «Живой родник».
И теперь на сцену приглашаем удивительного человека, нашего земляка, поэта, современника Анатолия Николаевича Бондаренко. Поскольку Башкортостан является регионом, который приносит большую пользу России, я хотел бы прочитать именно то, что те стихи, которые касаются России. А Россия — это значит все народы, живущие в ней. Стихотворение вот «Россия» вышло у меня где-то в 3-м сборнике. Оно публиковалось в газете «Истоки». То есть я считаю, что стоит это стихотворение прочитать. «О, Родина, Россия, сколько раз из уст людских то слово вырывалось, боль отступала, таяла усталость, а тело свежей силой наливалось, когда к стране был обращен наш глаз. Возможно, счастье ждет в чужом краю, там будешь ты замечен и отмечен, и станешь жить, как все, по-человечьи, и время раны тяжкие залечит, и ты забудешь родину свою, судьбу, возможно, круто повернешь, исполнишь все заветные желания, пройдешь, не дрогнув, через испытания, закончишь бесконечные метания, но краше отчих мест ты не найдешь. На родине любой невзрачный куст, ручей, валун, засохшая травинка, овраг, пригорок, узкая тропинка, истлевший пень, меж веток паутинка, с души откинут тяжких мыслей груз. Без родины скучает даже зверь, приученный жить в тягостной неволе. Чужбины поля и родное поле несовместимы, нет милее воли, хотя бы в эти истины поверь. О, Родина, России называть тебя мы будем, как и все потомки. Прошла ты сквозь рассветы и потемки, пожары вой, устоя всяких ломки, многострадальная Россия, мать. Ты родине не пасынок, а сын, но не надейся жить беспечно в неге. Усвой, твоя страна пока в разбеге, ей счастье пожелай в грядущем веке, достичь побед во взятии вершин. Что ждет нас всех? Век новый наступил, вступили в 3-е тысячелетие. Прости, прощай, 20-е столетие, ты россиян не перешибла плетью, добавила лишь разума и сил. Если есть желание, еще прочитаю парочку о России. Не говорите громкие слова о той стране, что от рождения Родина. Она ясна, как небо синева, солиднее любого благородия. Там где-то за границей, что таким? Скупают звания, почести за деньги, возводят зло рассудку вопреки на пьедестал, как высшую ступеньку. Им Родина, где больше капитал, сумели сколотить и выбить славу. Любой взлетевший высоко вандал себя считает абсолютно правым. У нас не так. У нас свои понятия. Нам методы такие не с руки. Лишь человек труда в отчизне знатен. А это для дельцов не пустяки. И потому не суесловьте зря за рубежом о нашем русском варварстве. Взойдет над миром для Руси заря. Развеются все полосы кошмарности. А вот коротенькое стихотворение называется «Визитка России». Часто приходится лежать в больнице. Ну и вот это
Сюжет за окном с больничной койки мне подсказал. Там росли 3 березы. За окном 3 кудрявых березы, 2 в обнимку, 1 в стороне. Тянут к свету зеленые косы, разговоры ведут о весне. Не смущает, не разъединяет треугольник совместности той. Бойко сок жизнетворный гуляет под надежной сочной корой. Столько в них притягательной силы, от которой на сердце теплей. Вы, березы, визитка России. Вижу вас, значит, помню о ней. Еще могу. Мы один большой народ. Я живу в Башкортостане, он в Калмыкии живет. Но мы оба россияне, мы один большой народ. Было, есть, и пусть так будет, и в грядущих временах. Чем теснеть друг к другу люди, милосердный к ним Аллах. Нынче трудно всей России, а когда было легко, чтобы беды не скосили, мысли светло, высоко, больше дел, поменьше треска, знай задачи и права, об отчизне скажем веско, регионами жива. В клещи тени нет позерства, наш Башкортостан пример, где нет места прожектерству. Путь открыт для здравых мер. В день республики об этом не грешно и заявить, мы стабильности секреты можем каждому раскрыть. Все. Спасибо за внимание. А теперь прошу продолжит свое выступление ветерану педагогического образования, президенту клуба общения и творчества «Алтын күз», поэтессе и большому другу библиотеки Фасаловой Розе Фасхитовне. Назлап исә таң җилләре, кайда дисен, кыйгыда. Инҗе чыкны дәмләп былбыл, кайда сайрый, кыйгыда. Таулар әйлән-бәйлән уйный, кайда дисен, кыйгыда. Шәмдәй төз саф ак каеннар, кайда үсә, кыйгыда. Чибәр кызлар, данлы ирләр, кайда туа, кыйгыда. Saf muhabbet җимешләре әлеге шул кыйгыда. Тыныч, җылы кичләр кайда? Әйе, бездә кыйгыда. Батыр бәллүр айлы, йолдызлы күк бездә генә кыйгыда. Бәхет, muhabbet җырлары кайда шыта? Кыйгыда. Бал кортыдай тырыш халык яши бездә кыйгыда. Назлы яз, чәчкәле җәйләр дәртләндерә кыйгыда. Алтын күзләр, көмеш кышлар бездә генә кыйгыда. Muhabbet, сагыш, уңышлар татыдым мин кыйгымда. Саф күңелдән күтәрермен дәрәҗәсен кайда да. Ул минем туган төягым, җырланасы җырларым, насип булса күңел тулган сайын, данын данлап җырлармын. Менә монда әйтәсем килә, мин перевод белән дә булам, Риза Шафиның шигырьләрен әзрәк перевод иттем. Хәзер менә Радик Хәтибянов шигырьләре өстендә утырам. Шуннан русча да язам, конечно,
Mustafa Kerim'e bir matur şiirim çıktı. Numanda özümün birinci kitapta ötesi kilmi yani işte Tayfı redaksiyasında Alisa Şangiriyeva yardımında bu benim oldu neyim redaktörü oldu bir matur itip şiirlerini çıkarırlar o zaman senin yemiş prava malçet dedi. Şunlarla tırıştım. Әлеге дә бар пенсионерның акчасы юк дип, хәзерге китапны сатып алмыйбыз, сатып эшлибез. Дәрт дигән шигыремне укытып килсем килә. Юләр буласым килә, тапкыр буласым килә. Сөю хисен гашыкларга төшендерәсем килә. Җиһан буласым килә, көчле буласым килә. Бәхет, шатлык, ләззәтләрен тигез беләсем килә. Хатын кызлар yüzlerine nurlar sivesim kile, jildey jilesim kile, solmak bulasım kile. Мәңгелекнең bir жуелмас мизгеле булып каласым. Перед вами поет Айрат Камалов, который также имеет самые непосредственные отношения к этому сборнику. В него вошли стихи его отца, нашего земляка Гафуана Камалова. Қадірлі достарыбыз, мына енді шушы китап жиынтығында да әтемнің мархумінде қазіргі уақытта бик матур ширлары бастырылған. Бик зор рахмат етесім келе Резида апа Мухаммаджановаға. Алқышлап кетсеңіз де бола. Шушы ширатта енді мына өр-яңа жерін башқарып кетесі келген еді. Бұл жерді бір тапқырғына ештірге тұру келді. Уфаға барғанда, Резида апаға қонаққа кіріп шыққанда. Ол мне көрсетті, һәм енді нашыл башқарып кетесі келейді. Тағы да айтып кетесі келейді. Жыр болмайыл көйсіз, жыр болмайыл сөзлерсіз. Сөзлерні сіз біздің үшін қадірлі болған шағырларыбыз бізге ижаттып бересіз. Рахматлы біз сізге шуның үшін. Һәм енді бұл жырның исемі «Мен ауыл балаһы». Резида Мухаммаджанова сөзләре һәм көйі. Өр-яңа. Төбәлі ауылыма, мен ауыл балағыла, яштай сығып кеткен инем, шау-шаулы балағына, бақса артық баяғылықтар, яшілігім онда өткен, япырақтары шыбырдашып, күтәлік көек еткен. Қайтқанда ол ауылыма, үйрендім балағына. Сәсін аулам сұлау еді, байындар арасында. Байындарым шала-шалар, көңілге шымдар қалып. Сирегейді yollarına deyip, мұңлана бойға қалып.
таулар жетмей миңа, үстік бит берге шында. Ауыл қайындарым йөрәгім һеҙҙең белән, үзгәләргә бәғер ҡалам, булмағас генә бергә. Ауыл қайындарым йөрәгем һеҙҙең белән, үзгәләргә бәғер ҡалам, булмағас генә бергә. Үзгәләргә бәғер ҡалам, булмағас генә бергә. Булмағас генә бергә. Рәхмәт. Прошу на сцену ветерана библиотечного отдела, члена клуба «Алтын күз», любителя поэзии. И она сама пишет свои прекрасные стихи Султановой Саре Хисамовне. Бейітмеген, мына язғаны шул турыда. Суғыш сөзі біздің йөрәкләрне сабый шақта оқ яралап кетті. Бала шақлар біздің үзіліп қалды. Балалықны шитке ітәрдік. Балағына бұлсақ та тұрмыш ауырлығын ұлылар білән бірге көтәрдік. Біз бит суғыш балалары, суғыш йылларының ауыр суқмакларын ялан аяқ тапа үскен біз. Йыллар бұйы бір тілімде икмек көрмейінше аслы туқлы болып ұлылардан қалған ескі бишмәтләрне ялғап, ямап киіп үскен біз. Бала шақлар суғыш йылларында ауыр заманнарда өттілер. Ауылдағы барлық ир-егетлер суғыш яламына кеттілер. Барысы да фронт үшін дейіп, тылда тир төктілер киленнәр. Сүйгәннәрен үзіліп күтсәләр дә, қара хатлар күндә килделәр. Қаһарлы суғышның ауыр сулышлары һәр бір үйгә кіріп, һәр бір үйгә қайғы китерді. Мәңгі түзәлмәслек ауыр яра булып, балалық үмітләрен сүндірді. Жеңеу күні жеңел булмады шу, күпме егетләр ятып қалдылар. Шулай да Берлинғаша жетіп, бейік жеңеу яулап қайттылар. Суғыштан соңда йыллар ауыр болды, жимеріліп қалды ауыл қалалар. Ауырлыққа бирешмеше ішке тұтындылар. Улларын юғалтқан аналар, ятим қалған балалар. Илни дә түзүкләндерделәр, икмәк тә үстерделәр, урманында кисте алар, шахтага да төштеләр. Ял итмичә, ашлы-туклы эштә кайнап үстеләр. Бу минең сугыш балалары дигән. Поэты. Они помогают увидеть мир, природу, наше село другими глазами. Благодаря изданию этого сборника пополнилась копилка стихотворений, посвященных нашему любимому Кигинскому району. А сейчас на сцену приглашаю поэта, который не обходит без внимания случаи из нашей жизни и рассказывает нам о них в своих юмористических стихах. Прошу на сцену Ильяс Васильевич Нусратуллин.
райондарда болған бар. Но біздің қиғыда ең нәрсе қошамат. Мына неге бұл қошаматлар бүгінгі күні түгел революциядан вақытына келген бар. Мына шол бүтін жерлерде ол мен қиғының шолсын дем, ол өзінің қиғының бір өзіншәлігі. Қойда нешек білмеймін, бізде қиғы яғында исім фамилиядан башқа қошаматлар тағыла. Әгер туғаныңны дұсыңны бізге бұлсаң ізләп келерге, исім фамилиясын, адресын, қошаматын керек білірге. Нендегіне қошаматлар yok, ғуж, бүріш, үтке, сытыр, сақай, кеткей, шәпи, сүбәк, эт қайшы, қырмай, хәм пытыр. Ұзын құлақ, ашықа, таш аяқ, шар көз, сүмес, хәм әмәт, мүте, құзай, хүрмей, құмған, шайтан, Китай, әжәмәт. Солдат киімін кисе кимесе де, бізде бар хәтті хәрбилер, қойсын капитан, қойсын майор, қойсын иптәш генерал дилер. Бізде түріклерде папуас та бар, миллетлері татар, башқұрт бұлса да, африканец, негр, қырғыз дилер қиғауында тұрса да. Авыл түгіл зор бір запарық, барлық жәнлік құшлар бар, түрлі-түрлі балық, крокодиллар, ертіп табылған барлық малтуар. Біз заман 8-дер сабантыйлар біздің яңырлық, қарлық күндерде өтті бетінде. Иртен иртук яңғыр ява, яңғыр құя шилеклеп, мен кеттім сабантойға хатынымны етеклеп. Плаш кедік, етек кедік, хатын зон тегін алды, бек үшшәң ішерсің деп сумкаға ярды салды. Барып жеттік біз яланға сабантой болған жерге, үстен яңғыр құя хаман ярты метр су жерде. Шетке гіне қожаларға матур керме құрғанлар, көңіллері көр болсын деп толы үстел қойғанлар. Ары бері үйрідік те үшідік тұңдық қаттық, сабантой көргендей болып біз тезірек үйге қойттық. Лықма су болған киімлер, тіші тішке демей, сен ақма қапардың деп қатыным мені тергей. Сабантой ол ұлы бейрем, нешегенді бармайсың, елына бір келген бейремді нешек көріп қалмайсың. Тек аңламайым қожаларыны неге шылай етелер. Матур күнні өткермеше, нашар күнні күтелер. Сізді тағы айратының матур бір жырын тыңларға рәхим етем. Ağaçlardan başka orman bulamaz. Sular sipsen yaran gül sulamaz. Көңіліңе hoş келмеген талыған, басып сайрар үшін қыш қонамаз. Миңа якын, сиңа дұшман болмас. Сиңа дұшманы, миңа дос болмас. İki yarıdan başka yılga bulmaz. Can sevmegen kişi var bulmaz. Mina yakın, sina düşman bulmaz. Sina düşmanı, mina dost bulmaz. İki yaradan başka yılga bulmaz. Can sevmegen kişi var bulmaz. Yekten kurıksa bir küt bulmaz. Kıyallardan başka tau bulmaz. Merhametten başka suyu bulmaz. Kıyaş çıkmay turgan taң bulmaz. Ming'a yakın, sina düşman bulmaz.
bulmaz. Can sevmegen kişi var bulmaz. Yaşav yemi bulmaz. Çitilgenler kereptin bulmaz. Mehabetsiz, parsız, jırsız, mımısız yaşavlarının kızığı bulmaz. Mina yakın, sina düşman bulmaz. Sina düşman, mina dost bulmaz. İki yaradan başka yılga bulmaz. Can sevmegen kişi var bulmaz. İki yaradan başka yılga bulmaz. Can sevmegen kişi var bulmaz. Can sevmegen kişi var bulmaz. Rahmat güzel. Yaşavlarımızda gelip duyur yaşargen varlık var mı burada? Любительница прекрасного, ветеран педагогики и эколого-биологической работы в районе Галия Галиевна Ямалетдинова. Прошу вас. Şehir sevişiler, non sevişiler. Нуңга сусаган көңілі бізге ресурс еткендей болды. Шундай ижади төркемнең бізге китап бүләк итүләре. Гомер буе шигырь язган кешеләргә үзенең шигырен кемгәдер укыса, күңелгә май булып жатадыр. Минем әтиемнең дә шигырьләре монда кергән. Безнең әти безне блекей чактан төрле әкиятләр белән шүрәле, төрле әкиятләр, китаплар укып, үстергәнгә бәлки үзе дә шигырь язганга, безгә дә шигырь йоткысы йоккандыр. Шуңа күрә әтием турында бер шигырь укып китмәкче булам. Менә әле генә әйттеләр дә, Узай дигән Кушаматтан булабыз инде без. Орден, медаль белән бәйле бик зур тоже тарихы бар. Революция еще. Жашы тавык дип атала. Безнең әти таң атканчы китә орманга, рөле уйный кулларында шофер булганга. Әкиятләр бик күп белә урман хакында, жандарларның холкын белә аушы булганга. Кыр тавыгы һәм үрдәкләр кайда йөргәнен, аюларның һәм борсыкның серле өйләрен. Аптырамый мөгъҗизәгә, аптырата ул. Барон түгел, ә үзенчә Мюнхгаузен бит ул. Кит әле дә, әй булмас та дип алҗылар, көлә-көлә шаркылдашып үзен мактыйлар. Бу хәл булса да чыннан һич ышанмыйлар. Хуҗа Насретдин инде дип шаулыйлар. Мин ышанам Жашы тавык әкиятенә, чөнки әни башын какты бу хикмәтенә. Ә безнең әни алдатканны яратмый. Гадәтенчә ул тагы бу юлы да таң да атмаган, эшкә тотынган баргач та хәл дә алмаган. Бик тырышып киткәнче шык, пешән шапкан ул, ял итәргә кояш чыккач барып яткан ул. Кышлар сайрый, эй мөгъҗизә, җиләк исләре, эй туган җир, күңел гизә, яшьлек хисендә. Бартынлыкны ярып шулчак, җырлап җибәргән, башышында шыбар тавык урман күргәннән. Тик
сикереп торып шаккатканын һич тә сизмичә, эчтән тагын кабатлаган: "Бу бит мөгъҗизә. Мин яраткан шыбар тавык түгелме соң бу?" дип, йомган күзен шылт-шылт төшмәле өн: "Кет, кет, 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 шашы тавык, ничек килдең син? Кет, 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 әйдә кайттык, киләле килсин." Иң башына китәкләгән тавык курыкмыйча, гаҗәпләнеп кайтып киткән, озак сузмыйча. Машинасы өй җилдерә, рөле кулларда, кул башында мәрәкә тавык утыра. Китә барча халык кырга, шаклар каталар, Гали абый соң нишләгән, сәламны алмый. Кырда шалгы, азык-төлек, анда ни кайгы. Бушый бара арайрак бензинның багы. Отыруда уйлау да юк, кул башта тавык, аптырашта бит калаша, рәт минем каршык. Башка чакта әкрен йөри бөткә машина, тузан уйнатып туктады өй каршына. Ни булган дип йөгереп чыкты хәләл каршыгы, аптыраштан тел шартлатты күргәч тавыгын. Җим сипкәндә килмәде шул йылан бу тавык, синең этлегең икән шул, бу синең кылык. Барып җитми ялт иттереп, кайтып кайткан әйләнеп, гомер буе ирештереп калдың син кәсеп. Ниләр генә кылып икән ышандырырга? Минем арттан барып җиткән тавык орманга. Кит, сөйләмә чираттагы кырган этлегең, картайтты бит шул хылыгы, кырган читлеге. Ялт иттереп кирип китте кузов астына. Я Ходаем, бу нишләвең, эй кышытына. Таптым, сирен таптым, каршык борчылма. Киләле кил якынрак, бәгәрсез булма. Кирип китте тубыкланып, арты-артыннан көлешәләр кыткылдашып кузов астында. Менә кара теге тавык. Төнәгән шунда, кузгалсам да ябышканлык рессорга кунган. Икәүләшеп, шыннар катып, озак көлделәр. Карасалар, урап алган жан үткершеләр. Эй, булмаста, не может быть, дип үртиләр. Үзләре сөйлә тагын дип китмиләр. Безнең әтинең асылы шундый, аның турында 5 минутта булмаса да бик тиз язылган шундый шигырьләрем байтак. Хәзер тоже тагын бер шигыремне укып китәргә рөхсәт итегезче. Табигатькә сокланамын, камил гади төгәллек, бер-берсеннән ярышы юк, узышы юк, куйручы. Әйтерсең дә сафта тора, төп-төз тигез наратлар, кышлары ысталаша, кагылу юк, ялгыш та. Нигә соң кешелектә нык үсешкән көнчеллек, ник аңламый икән кеше үз юлы бит өстенлек. Шигышымны Нәҗип Думави шигыре сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Син кеше, син бөек, салган Ходай, сиңа күктән үз орлыгын. Бул гали яки бөек, таптатма зинһар шул Ходайлык зурлыгын. Минем теләгем сезгә шул. Рәхмәт. Поэзия и любовь – это слова-синонимы. Никакое стихотворение не может существовать без любви. Любовь к родине, к родным местам, любовь к близким и дорогим людям. На сцену приглашаем Фаткулину Альфиру Мансуровну, методиста районного дома культуры. Беренчедән минең рәхмәт әйтәһем килә, ошо китапты сыгарган Алиса Резида ханым һәм Рамил Рахмияновичка. Безнең иҗатыбызга канат куйдыгыз. Алла бирһә, тагы ла шигырьләр иҗат итербез дип калабыз инде. Хәзер бер шигыремне укып ишеттерәһем килә. Бу шигырь Нигер ташы дип атала. Хәзер бында яшәмәйһең. Өй урыны тип-тигез. Ердә тормыш гөрләгәндә бары калган таш нигез. Өй бүрәнәләре үтелгән, мистә усак янмай, яттарда бызлы кыектан күптән тамсылар таммай. Йәйдәрен әрем үсә, һин яшәгән был ердә. Ата-әсәең дә юк инде, улар да күптән күрдә. Кайсандыр бит һуалган,
Кызык кына турып калган, әйтерһеңдә таш нигез мәңгелек йокыга талган. Баксаңда үткән агастан һуңгы япрактар ергә һибелде. Был күренешкә карап, күз яшьләрем дә түгелде. Нигезгә кайтыр юлдар күптән инде ябылган. Авып барган капкала кадак менән кагылган. Был шигырыма инде күптән түгел Владислав Шәрифуллин йыр язды, ә хәзер Вадим Хажиев ошо йырды йырлап ишеттерә. Фанузя Султанова, хотя она родом не из нашего района, но всю жизнь прожила в нашем районе. Вам слово. Кадерле якташтар, һәр берегез асыл акташтар. Якташтар. Һаумыгыз авылдаштар, уяһына кайткан коштар кебек, һез дә кайттыгызмы тезелеп? Ушу юлдан күздәр алмайынса, без дә һезне көттек өҙөлөп. Һеҙҙең эсеп үҫкән тәмле һыуҙар, ҡыҙыл еләк, һыу сәскәләр, һеҙ ҡайтҡанға улар сағыуыраҡ, алтын кеүек нурҙар сәсәләр. Ҡотло булһын бына ошо байрам, һеҙҙең ҡайтҡан, беҙҙең көткәндәр, бала саҡты эҙләп бер урайыҡ. Йәшлегебеҙ һағынып бөткәндер.
Әгәр һеҙҙе улар танымаһа һәм йәшләнеп китһә күҙегеҙ, оҙаҡ ҡайтмағанға күңел тула, ә һеҙ быға бер аҙ түҙегеҙ. Һаумыһығыҙ әле, ауылдаштар, именлекме һеҙҙең яҡтарҙа? Бер осрашыу үҙе бер ғүмер бит. Йыш ҡайтығыҙ тыуған яҡтарға. Ер аҫтынан юлдар булмай тиҙәр. Йыш ҡайтығыҙ тыуған яҡтарға. Һәм тағы ла бер шиғыр. Ҡыйғыныҡы булмаһын да, әллә ҡасан ҡыйғы мин. Ҡыйғыларҙа ҡыйғы һыуҙары бар. Ҡыйғыларҙа ҡыйғыр ҡоштар бар. Ҡыйғыларҙа шундай һылыу ҡыҙҙар. Ҡыйғыларҙа оҫол ирҙәр бар. Ҡыйғыларға әйтер һүҙҙәрем бар. Изге теләктәрем, наҙым бар. Тыуған ерем түгел, тик ҡыйғы тип, һағынып та ҡайтыр сағым бар. Ҡыйғы һыуҙарынан эсәһем бар. Ҡыйғы яғы атыр таңдарым. Ҡыйғы ерен һөрөп сәсәһем бар. Сәскәләрҙән тамыр балдарым. Ҡыйғыларға әйтер һүҙҙәрем бар. Ҡыйғыр ҡошҡай кеүек булайыҡ. Ҡыйғы ерен ҡайғы ере түгел. Шатлыҡ ҡыуанысҡа сорнайыҡ. Ҡыйғыларға әйтер һүҙҙәрем бар. Зәһәр сәсер заман елдәре. Кәйеф сафа ҡорор йәшел йылан. Ҡурсалайыҡ шунан йәштәрҙе. Ҡыйғы ере һағынып көтөп алһын. Белем улы үрен яулар йәштәрҙе. Ҡасаҡ булып ситкә сәселмәһен. Эшләр улар бөйөк эштәрҙе. Уңыш һығылып сыға тупрағынан. Түле ҡайтһын ҡыйғы еренең. Баласағый, туғанда шундай ябай, әсә һөтөнә ҡыуана, күҙе ҡояштай ялтлай. Кем ул бала? Бала кеше, уның бөтмәҫлек эше. Сират күперҙәрен үтеп, бик һыҙлап сыға теше. Әсә өсөн бала бәғре, үҙе үлгәнсе ҡала. Әсәһе тере кешегә һауанан бәхет яуа. Күңеле менән олола, булһасы ҡайсаҡ бала. Фатиха ал әсәйеңдән, бул бәхетле, эй бала. Бала күңеле далала, далала үҫә ҡылған. Яуабын табырһың үҫкәс, хәҙер яҡшылыҡ ҡылһаң. Иллене үткәндәргә, йөрәгемдең ярһыуҙарын баҫып, аҡ ҡар яуа ерҙең өҫтөнә. Көҙҙәр еткән икән миҙгелдәрҙә, минең йөҙҙә лә бит күренә. Сабыр ҡанаттарын елпей-елпей, оса ҡоштар күкте иркәләп. Көҙҙәр еткән тиеп ҡайғырмағыҙ, илленән һуң йәшән иркенләп. Йыйырсыҡтар һанап үкенмәйек, сал сәскәлә иҫен китмәһен. Үткәндәргә рәхмәт әйтәйек тә, тик ҡайғылар бер үк килмәһен. Доға уҡып, ҡулға тисбе тотоп, намаҙға ла теләп баҫайыҡ. Йәшлегебеҙ үтте ашыҡ-бошоҡ, ҡартлыҡ бәхеттәрен татыйыҡ. Ялғыш юлды түгел, дөрөҫ юлды. Беҙ һайланыҡ инде бик күптән. Комсомолда булдыҡ, партияла торҙоҡ, йәшәнек бит йәшләп, йәшлектән. Бөгөн килеп сабырлыҡтар һорап, ялбарайыҡ тик бер Аллаға. Сөнки тыныс тормош, аяҙ күктәр, кәрәгерәк бөгөн барыбыҙға. Тыныслатып ярһыу йөрәгемде, аҡ ҡар яу һин ҡабат еремә. Шығыр-шығыр килеп табанында, ҡабат шиғыр килер күңелемә. Ҡулым яҙыр йөрәк кисерешен, мөхәббәтен йырлар кешелеккә. Күңелемә яңы йыр да килһен, булмаһа ла ҡайтып йәшлеккә. Үкенерлек түгел үткән ғүмер, оят түгел иҫкә алырға. Был тормоштоң яңы миҙгелелер, өлгөрәйек йәшәп ҡалырға. Мөхәббәт тураһында бер кемдә уҡманым, мөхәббәт тураһында уҡып китәйем әле. Ғашиҡ булһаң, үҙеңдә аңламай, йөрәгеңдә уттар ҡабына. Дөрләп янған ялҡын күҙҙәреңдә осҡон булып тышҡа тарала. Нисек кенә йәшелһәң дә үҙең, тыйһаң да һин көсләп үҙеңде. Ғашиҡ уты бар донъяны биҙәй, үлсәп һөйләп булмай һүҙеңде. Мөхәббәттең тулҡындары ғына тирбәлдерә икән күңелде. Үҙ-үҙеңде тыйып тотоп була, ауырлыҡлап булмай һөйөүҙе. Ул йәнәштә булһа, йөрәк йырлай. Башта уйҙар ҡалмай тарала. Ғашиҡ уты дөрләп ҡабынғанда,
был дөньяга кеше ярала. Эй, кешеләр, гашык булың әйдә, тыймаң күңелдәге ялкынды, мәдди байлык тиепһеҙ онотмаң, мөхәббәттә туган сафлыҡты. Гашык булыу Алла биргән байлык, кәрәк тиеп булмай яратып, мөхәббәт ул туа, көтмәгәндә һәм йәшәтә йәнде йырлатып. Бөтәгеҙгә лә уңыштар теләйем. Рәхмәт бик һеҙҙең барығыҙға ла. Бәйрәм менән. Сейчас приглашаю сюда нашу самую юного поэта, стихи которой вошли в сборник, учащуюся 11 класса Алсу Аскарову. Хәйрле көн, хөрмәтле авылдаштар, якташтар. Мин бик шатмын был мероприятиеда катнашырга. Извините. Я очень рада присутствовать на этом мероприятии, слушать такие прекрасные стихотворения. Я очень рада, что мои стихотворения тоже вошли в сборник. Для меня это большой шаг, большое напутствие на будущее, большой шанс, да, даже можно так сказать. Я хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто вложил свой труд, свою работу в издание этой хорошей книги. Для меня это будет, так скажем, настольной книгой, так как здесь стихотворения и взрослого поколения, и юного поколения, и поэтов, которые уже вошли в историю. Спасибо вам огромное. Мен хәзер үземнең бәһәле шигырь укый, мин дә шигырь тәшкилдә. Кыш көндәре килеп җитә. Минем яраткан мизгелем ул кыш көндәре. Һәм туган илемдә иң матур мизгел минеңсә ул кыш. Ак бурандар килеп җитер, ак күбәләктәр һымак, ак карҙары алып китер. Кайгыларҙы бер ҡосаҡ, өнйө кеүек ҡарҙар яуа, ҡаплана бөтә донъя, йөрәктә лә саф һауа тип, күңелдәрен йылмая. Аҡ миҙгелде көтөп, йөрәгем дөп-дөп килә, көҙ көндәрен өтөп, ынйылар осоп килә. На сцену приглашаем языковеда, преподавателя, председателя литературного клуба «Живой родник» Ямиля Шавагатовна Хурматульна. Иң башта әлбиттә менә шу яңа дөнья күргән шигърият моңа белән сугарылган китап турында берничә сүз әйтеп китәсем килә. Зур рәхмәт Рәмил Рәхимьяновичка. Менә ул кыйгыга кайтып китсә, яңгыр яумаса, җәй буена яңгыр яудыра, кайткан шәйгә. Кояш чыкмаса, узак итеп яңгыр яуып ялкыта бит инде. Ул кайтып китсә, кояш чыга. Менә шундай һәр яклап булган әйме, без аның белән бу мәктәптә бик күп еллар эшләдек. Менә шушы сәхнәдә инде без район буенча, республика күләме буенча, хәтта Башкортстан, Татарстан күләмендә бик зур матур кичәләр оештырдык, семинарлар үткәрдек. Һәм менә шушы Рәмил Рәхимьянович бу мәктәптән киткәч, миңа әзрәк кенә күңелсез булып калды, әлбиттә, ялгыз булып калдым. Әмма дә аның белән бергә башлаган менә шундый дәртне мин сакларга тырышам, пенсиядә булганга карамастан, әле һаман да укытып бирим. Быел инде татар теле һәм әдәбият укытып йөрүемә 40 елга якын вакыт җитеп килә. Китап турында әйткәндә инде Рәмил Рәхимьянович әлбиттә минең шигырьләрем соралды. Тик минең үземнең фикерем, аны дөрес итеп кабул итегез. Анда шул хәтле мәшһүр исемнәр кергәннәр, ничектер минең күңелем эчтән генә Туктале Җәмилә көтеп тор, шигырьләрне әзерләп тор. Ничектер менә шундый эчкә бер тавыш әйтте. Мин әзрәк тыйылыбрак тордым шушы китапка кергән инде. Ну, шигырьләр язганда инде мин башлыча һөнәри эчтәлекле укытучы буларак, тәрбия
ішінде ярдәм иткән балаларга тирәки бу темаларны аңлатканда языла торган шигырьләрне иҗат итәм. Һәм мин үзем кыйгыдан түгел, Башкортстанның Кояшлы, Күгәрчен көньягыннан Күгәрчен районыннан, әмма дә ләкин хәзер инде менә шушы байтак еллар яшәп кыйгының кешесенә әйләнеп беттем инде. Һәм чыгышымның башында һәр вакытта эпиграф итеп Рафаэль Сафинның "Шакырдың кый, килмәдең кый, җаннарымны кыйдың кый" дигәнгә мин үземнең эпиграфымны шунда әйтеп җибәрә торган гадәтем бар. Шакырдың кый, килдем кый, кыйгыныкка булдым кый дим. Хәзер инде шушы әдәбият ни булды, бит марафоны булды, бик матур итеп Салават районыннан килделәр менә безнең Гүзәл Рәшидовна Миргәлина, безнең китапхана, үзәк китапханасының җитәкчесе, Алтын Гөлнең җитәкчесе, менә шулай итеп барыбызны да җыеп, библиотекада Нариф Ахмадиев килде, профессор БГУның үз якташ шагыйрь, шуннан соң Башкортстанның халык шагыйре Кадим Аралбаев инде килде, безнең шигырьләргә анализ бирде, берникадәр бәя бирде һәм анда аның әйткән сүзләрендә нәрсә инде шигырь тәмле генә, кыска гына булырга тиеш дип минем бер озын язган шигырьне укыды. Шулай дип әйтте. Шуның өчен хәзер сез алда мин кыскарак шигырьләрне укып ишетергә тырышам, әгәр дә инде аларны шигырь дип әйтеп булса. Бу якларда монда бар да бар. Бар ябалак, юк түгел бөркет лашын. Каршыгасыз җир кайда бар? Козгынсыз күкләр кайда? Юк түгел монда тургае. Булансыз түгел булын. Яр канатлар уя корыр. Тау кушы юк түгел. Монда бар да бар күңелгә. Яз китерә карлыгач. Күзләрем җиткәнче сайрарга. Мин дә монда сандугач. Укучы балаларга инде безнең рухи байлыкларыбыз, балаларга инде динебез, әхлак нормаларын кертүдә шулай ук берничә шигырь бар. Ул Тукайның лексиконына, аның тел байлыгына кушылып, аңа ияреп язган шигырьләрнең берсе. Әнием сүзләре атала балаларга. Кабер янында шауламыйлар. Эй матурым, сабыем, күмелгәндер монда минем иң кадерлем әнием. Тавыш бирмә, өн чыгарма, сабырлык кыл әнием. Һәр тарафта тынлык турсын, дуга кыл ди әбием. Күз яшьләремдә якты киткәч анам мәңгегә, анам рухым торып калды фәрештәләр күңелдә. Әнием назы шәфкатеннән инде миндә мәхрүм, ятимлегем тыеп, күз яшьләре илә күмәм кабрен. Еллар үткәч, үзем әни булгач, күз алдымда күзләре. Кайтарамын сабыйма мәрхүмә әнием сүзләре. Кабер янында шауламыйлар, эй кадерле сабыем. Һәр тарафта тынлык турсын, дуга кыл ди әнием. Искә алып сине анам, көтәм Аллаһдан шәфкать рәхим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Китап кысам. Шигырьләр минем бу сборникка кермәс, берничәне укып китәргә тырышам инде Павла тугына. Китап укысам, кулга китап алсам, күзем нурлана, нишкәрә күңелем, рухым сафлана, дөньяга караша, карашым киңәятыр һәр сүзем. Онытам кайгы хәсрәтләрем, эшләрем, михнәтләрем, көтәм китабымнан күпме нур вә матур хәстәрләрем. Газаплы борчуларым юкка чыга, омтылып куалалар. Сине генә укып куанамын, шатлыкларым юл яралар. Юк, алданмыйм һич синнән мин. Син хакыйкать Алласы. Алдасалар да ушбу җиһанда хаттин ашкан дуслар дөньясы. Эй, китабым, мәгърифәтле якын дустым, ничек сине узаем? Синнән улык булып булмыйдырла, син бит гыйлем учагым. Сине кулга алгач, зур өметләр илә сиңа төбәп карыймын. Гыйлем истәр булыр бу дөньяда, ярдәмеңнән күп карыйм. Һәр тарафка китап хаклы, чәчкәлидер чәчкәләр, туган телем тамыры курмый, шаулап үскән чәчкәдәй. Көтәм синнән иман нуры, зур бөекләр баскычын. Эй, китабым, барыр юлым, бирче гыйлем ачкычы. Бу балалар өчен язылган шигырьләр. Шуннан 2006 елны Резида Валиеваның
юбилей кичәләренә Казанда мин берничә тапкыр чыгыш ясарга туры килдем. Рәмәтләр белән дә инде быел Рәсилә ханым белән бик матур булган сәяхәткә йөреп килдек. Шулай конгресста зур күләрәк утырышлар булган. Гомумән татар клубчы шигырь язган кешеләр Казан белән Уфа арасын кыска гына тотып гел арада йөргән кирәктер инде. Менә шушы гомер буена миндә бер хыял яшәде Габдулла Тукайның кабере янында аңа барып чәчәк сагу теләге иде. Һәм Реза Павалиеваның юбилей көннәрендә татар зиратына барып Тукай янында туган шигырьләрнең берсе Синең бар атың дип атала инде Кызылтанда башка басмаларында басылып чыккан булды. Сезнең буын инде бөек Тукай күптән калган теге буатта. Ә син шагыйрь һаман безнең белән җилдерәсең җитез пар атта. Дөньяларны шау-шуларга күмеп үтте күпме шигъри парадлар. Тизгеннәре өзелеп, хәлсезләнеп, егылып калды күпме пар атлар. Туган телгә биргән канатларын талмый кагына милләт күгендә. Шигъри сүзең көрәш ялкыны ул, әллү киең күңел түрендә. Замананың кылыч атын җигеп, кем айкамый бүген җиһанны. Синең парат һаман алдан бара. Уза алучылар юк аны. Шуннан соң тагы да бер генә шигырьне укыйм. Ул да булса Рафаил Сафинның исемен мин һич кенә дә әйтмичә үтәлмим. Чөнки шигърияткә гомумән шигырьнең нәрсә икән мин иң беренче 60-нчы елларда, 65-64 елларда Рафаил Сафинның Агыйдыр журналында чыккан шигырьләре аша күңелемә кереп урнашты. Бәлки менә шушы нәрсәдәдер инде язмыштырмы, әллә шигъриятның бер илаһи көчемедер, шундай күгәрченнән Рафаил Сафинның туган якларына килеп шигъри бәйрәмнәрендә утыру белән мин бик зур бәхетлемен дип уйлыйм үземне. Рафаил Сафинның соңгы тапкыр кайтып киттеләр 2005 елда булды, шунда соңгы очрашу дип атала. Каядагы ялгыз каеннарым, хәтерләтеп синең эзләрне, әйгә сирпеп алтын тәлгәшләрен, каршы ала һәр ел күзләрне. Торналар чылбырына кушылып, кайтмас күзләреннән ымсырап, киттең юллап соңгы җырларыңны, Йөрәкләр калды кан сырап. Ялгыз каен назлы куйнына күз нурыңны муллап яудырдың. Каен сылуларга бәхет теләп, мәхәббәтле алам калдырдың. Әй дулкынын сыллы кабат узатып, лашын ташны гырыл күзәттең. Кайтып ятар өчен туфрагыңның капкаларын киреп төзәттең. Һәр язларда кырказларын тыңлап, лашын кошлар оясын кора. Туган якларыңа булган сөюңә һәйкәл булып, лашын таштыра. Ә күкләрдә синең яраткан җыр агла да булып агла. Шигырьләрне ниләрне синде Рафаил Сафин абый бик матур итеп соңыннан зур рәхмәтләр итте. Аның яраткан җырын да сәхнәдә башкарырга туры килде. Бүген мин җырламыйм. Умырзая халык эстрада төркеменең 20 еллык юбилеенда мин шушы группага яраткан, менә егетләр дәвамын килгәннәр бит инде язгы җыр Умырзая дигән бер шигырем бар иде. Шуңа Владислав Шарифуллин безнең һәвәскәр композиторыбыз яраткан музыкантыбыз көй язган иде. Аны инде мин берничә тапкыр Казанда Кәрим Тинчурный исемле театрда Реза Павалиеваның май аенда туган битендә язгының дип һәр вакытта башкарга туры килде. Әгәр туры килсә, килеп чыкса, шуны җырлап күрсәтим инде.
Һеҙҙән барыбыҙҙан да ғәфү үтенәм. Миңә эшкә килергә ваҡыт итте. Мин һеҙгә әҙерәк ҡыйынға күпкә бар ине, әйме. Һуңғы ваҡыттарҙа былай әйтәм, бер ҙә ярҙам итмәйҙәр. Ситтә беҙгә ярҙам итмәйҙәр. Бер үпкәләп йөрөйөм. Бына бөгөн бөтөн үпкәм майка үгәреп төштө. Рәхмәт һеҙгә бик ҙур. Ысын күңелемдән рәхмәт. Бәле ҡара килегеҙ әле. Микрофон түгел инде. Ҡотахан ете ҡотар дигән сыйымдарҙа һеҙ Йософ ауылына килеп концерт ҡуйғанығыҙ. Зәңгәр күлмәк кейгәннең. Беҙ шунан һеҙгә концерт менән тоже барҙы. Шунан да йыл һайын бирергә барҙыҡ һеҙгә. Ялдан инде эшләмәй. Һаван туйҙарға барғанда барылған юҡ шикелле беҙҙең ауылдан. Шулай булһа ла килегеҙ. Саҡырабыҙ. Үпкәләштән булмаһын. Үпкәләштән булмаһын. Иҫән һау йөрөгөҙ. Рәхмәт. На пару слов только хочу слово предоставить микрофон директору библиотечной системы, организатору этого мероприятия Альферет Даларисовне. Добрый вечер, любители поэзии, почитатели книги. Мы очень рады были с вами сегодня встретиться на этом прекрасном празднике. Прежде всего, большое спасибо хочется сказать Резда Гафаровна, Алиса Бакировна, Рамиль Архимьянович вам за то, что вы подарили такую прекрасную книгу Кигинскому району. Нам есть еще чем гордиться. И отрадно, что эта книга вышла именно в год литературы. В год литературы нами, библиотекарями, было проведено очень много мероприятий. И встречи с писателями, и встречи с книгами. И каждое мероприятие нам дорого, потому что это реклама книги, реклама чтения. Мы доводим до наших читателей то, что хотел сказать автор. И мы обещаем, что и эту книгу мы доведем до каждого нашего читателя. И еще большое спасибо хочется сказать всем библиотекарям, особенно библиотекарям Центральной библиотеки, которые внесли лепту в организацию этого праздника. Большое вам спасибо, девочки. И еще хочется поблагодарить директора лицея, который по моей просьбе, потому что у нас библиотека маленькая, а желающих принять участие было очень много, откликнулся на мою просьбу и предоставил этот актовый зал. Большое ему спасибо. И еще хочется сказать вам большое спасибо, что вы пришли, что вы отдохнули душой. И всем, кто пишет, кто желает еще написать, больших творческих успехов, удач, побед, пишите, творите. Пусть выходят новые книги, пусть они попадают в библиотеки, пусть люди приходят к нам в библиотеку, чтобы отдохнуть действительно душой. Творите. Творите удачи, успехов во всех ваших начинаниях. И, конечно же, для истории, это все-таки история Кигинского района. Мы сейчас вместе сфотографируемся, ладно? Дорогие друзья, дорогие, как говорят, земляки, микрофон не работает, ладно? Сам плохой. Значит, что в заключение хочется сказать? Действительно, сегодня прекрасный праздник души получился. Праздник литературы, праздник песни. Но мне хочется сделать предложение, как старейшину, представителя из Союза писателей, мне Наиль Асхатович Гаитбаев, наш председатель, сказал: Радиговы, пожалуйста, доведи мою просьбу. Значит, вот эта книга должна распространяться во всех районах, городах республики, и в том числе самое большое количество должно распространяться в Кигинском районе. Значит, ждем заявку из Управления народного образования. Эта книга должна быть в каждой школе, обязательно. Эта книга должна быть в каждой библиотеке, тоже обязательно. И третье, эта книга должна быть в каждом клубе. И четвертое, всем, как говорится, желающим
Поэтому надо составить хорошую заявку, кто желает приобрести эту книгу и дать, как говорится, вот Резида Ханым и Алися, они дальше будут эту книгу распространять для вас. И следующее предложение. Я вот сегодня очень горжусь, что присутствую в таком мероприятии, хотя и сам старый, но душой я молодой еще. Столько у нас талантов, которые еще, как говорится, не раскрыты. Вот их надо довести. Срочно начинать формировать вторую книгу Ода Киинский, второй том. Об этом надо думать. Поэтому я еще раз всем желаю здоровья, успехов, всех добрых пожеланий. И спасибо вам всем присутствующим и руководству, как говорится, Центральной библиотеки, руководству школы, которые организовали такой праздник души, чтобы заявка обязательно сегодня была. И все читали очень много стихотворений. Я, как старейший, скромничал, одно только читал. Это касается для всех. Я должен его прочитать. Шагы. Вот здесь присутствующие. Все они душою поэты, писатели. Значит, они продолжатели духовной культуры нашей. Гомер буе кыл үстүннән бара, хакикатка, нурга, яктыга, шагыйрь язмышлары авыр, кыйын, жанда гүлне чәчәк аттыра, көчле рухы, йөрәк уты белән бу тормышны бизей, нурлы юл, дөньяларның ямен матурлыгын, гашыйклардай сөйнеп җырлый, сызланулар, тетрәнүләр аша, юллар ярып бара, кил алдан, кешеләргә күрсәтә ул һәрчак, кайда хаклык, кайда ул ялган, шагыйрь җаны һич тынгылык белми, җанып яшнәп үтә гомере, илен, халкын кайгырта ул һаман, сүнгәндә дә соңгы күмере, сүнгәндә дә соңгы күмере. Сезнең күмергә сүнмәсен, туганнар. Рәхмәт. Книгу дайте, пожалуйста. Человек, я хочу сказать. Лариса, включи микрофон. Где не включен? Земляки, слушайте, пожалуйста. Вот у нас Бульметьевская есть Вильяпа Живаева, которая живет в Питере, Санкт-Петербург, Ленинграде. Вот она член русскоязычного содружества творческих деятелей России и зарубежья. Мен бұл Вильяпа қызы ол мына біздің Закария абайның қызы азақ вақытларда бізден зор елінші жылғы Күлмәтте яшәді. Мына туған елын қойда Мешітлі районында туған, Устекинскийда туған екен. Шунdan нәрсе деп етесім келе, искитмәлі, ашық, итәқәтлі, тауфиқлы, образованный біздің шундай яқташымыз бар. Вильяпа белән интернеттан сөйләштек тә, мен әйттем, инде Вильяпа алам да, менің китапларымда сұрай, сізге жіберәм дедім. Сізге зур итеп сәлам әйтте. Шын татарша үстінен өтмешем, матур итеп, татарларның анда үзәгенделәр, олар қойнап яшиләр. Мен Вильяпадан сұрадым. Рәхмәт әйттем дә сұрадым. Қиғылар күпме? Бізде қиғылар көп Ленинградта дейді. Білесізме? Bütün біздің яқташларны, қиғыларны топлаған. Олар яңырақ қына Германияға барып қайттылар. Мұса Жәлелінің үлген екен жерінде бик күшлі шундай яқташымыз бар. Ол бұлай деп әйтті. Бар екен, жіберсінлер, қайда керек, шунда шиғырларны кіртірмін дейді. Ешеттіңізме? Менә шундай, менә мені табырға бұла Алиса ханым аша, Резида аша, Алиса аша, Рамиля әфенді аша табырға бұла. Шулай ішлеген матур иттеріп. Менә Вильяпаның мен шиғырын оқып ешеттірем әлі. Арыстанда оқып біткен бет ол. Арысланда да оқуған, онсында. Бізде оқып біткен. Бізде он жоқ еқи, Арысланда бар еді. Тұғыстан соң Арысланға кетіп оқыды ол, білем аныда. Күлмәтке қайтып келем. Иске түше туған яқлар, шықлы үләнлерде ерулер.
Ісі күнде терлеп ішіп ойнап, татлы шишме суын ішулер. Туған жақтан көңіл безмей екен, yıllar өткен, бірні сезмей өткен. Іске түшсе туған жақтар, тамам өлдіреп ешлер күзден. Ауылыма қайтып келем, таулар аша келем, талпынып, көңілкейін ташып тұлғанғамы, қоршы ала бұлыт еш қиып, yıllarga yıllar tutashkan yeşlikке қайтып барам, өткенлеріне yolunu табып, күлмәкке қайтып барам. Ол көбірек русша язды. Әйе, мына Сарапада, біз күлмәттің үш көзі болып шықтық. Бүгін 3-ші число, 11-ші ай. Психолог боларық айтан, бик күшті бұл. Хақ тағала бізді ұлласын. Мына Бондаренко біз утравитін дейме, әлі қол бердім бұрылып. Улғайған, а вас я говорю. Благодарю, когда у меня 5 или 4 общие тетради было, помните, мы с вами встречались в Кигах, я пришла к вам. Я говорю, кто я? Вот. Мне Анатолий Бондаренко утро, ну, такое хорошее пожелание написала. Вот мне говорят, что Зегазаман растет. От нас еще почитай один на русском языке. Переводчик мой Сергей Янакий, грек он. Вот подумайте, как можно переводить греку, который татарский язык не знает. Вот мы так вперед шагнули, вот эти все русские стихотворения моей книги переводом. Он стал лауреатом Бельских просторов тогда. Аллах Тағала өзі туған жерді яратқанға, халқымды яратқанға күш-қуатын бере. Как аргамак душа поэта, ее попробуй, обуздай, ей нет преград, ей нет запрета, зовет высокая звезда. Скачи, мой конь, твой каждый волос небесной волею храним, как правда сокровенный голос, твой вольный бег неукротим. Сгорели звезды, шепчет злоба в глаза швыряя, горсть золы. Скачи, мой конь, мы знаем оба глубинный зов родной земле. Арғамақларымыз жүгіріп тұрсын, шабып тұрсын. Әрбіріңіз исән сау болыңыз. Рахмет сізге. Спасибо большое. На нашем вечере прозвучали произведения, которые вошли в сборник. И, конечно, это очень малая частица. Вот видите, нам не хватает времени, так что надо с утра собираться и на весь день, на несколько дней. И большое спасибо вам всем за участие в нашем вечере, больших творческих успехов. И, как сказал Радиговый, ждем второй сборник и начать на несколько дней. Пусть уверена, что каждый, прочитавший этот сборник, найдет что-то для своей души, по достоинству оценит творчество наших земляков, которых мы все знаем и любим. И всегда рад видеть вас в наших библиотеках. Спасибо вам большое. И будем давайте фотографироваться.